Сәміз қадірлі милләттәшләр, мен Гатауллин Айнур. Бүген беренче тапкыр сайлауга чыктым. Мен Саба аграр күллиятендә 3нче курста белем алам. Әлеге вакытта мине сатыш үз авылыма практика үтәргә төшерделәр. Без анда бәрәңге алабыз. Бәрәңге уңышы быел начаррак инде. Теге елга караганда yılına karata evet. Мен сайлауга чыктым. Мен сайлауда катнашам. Мен үз илиме битараф түгел. Айнур, бүгін сенен бит әле туган көнең, 18 яшь туган көнең белән котлыйбыз сине. Беренче тапкыр кемнәр котлады? Бүген? Әни, сеңлем, һәм якын туганнар инде. Көннең менә бу сайлаудан соң ничә төп үткәргә җыенасыз инде? Дуслар белән, туганнар белән? Туганнар белән беренче очракта. Ярар. Айнур, сиңа бәхетле киләчәк телибез. Һәм шушы мөһим көнне шундай тавыш бирүгә килгәнең өчен инде рәхмәт әйтәбез. Уңышлар.